Якташыбыз Федор Шаляпин мин гомумән зур тырышлыктан башка гына булган зур сәләт көченә ышаныйм ди. Хәтта иң бөек сәләт тә шүлдәге шишмәдәй тырышлыктан башка гына һичшиксез кырыячак дигән ул. Büyük sәләткә караганда büyük тырышлык мөһимрәк булып чыган Венера. Ренат, барысы да мөһим булып чыга ахры. Безнең кунакларыбыз нәрсә уйлар микән бу турыда? Хәзер белербез. Башлыйбызмы? Хәерле сәгатьтә. Киттек. Сәлам дуслар. Эфирда кунак бит шоу. Студияда Ренат Галескер. Һәм Венера Аитова. Бүгенге кунакларыбызның берсе Пермь өлкәсеннән булса, икенчесе Башкортстан якларыннан. Әйдәгез тизрәк безнең тамашачыларыбызны үзләре белән таныштырыйкчы. Алкышлар белән Әлбәттә, Ренат. Морис Ахатов. Алкышлар йолдый әле коллега. Радик Гыймазетдинов. Ничек Hoş килдегез? Ничек хәлләр, ничек кәефләр безнең студиябыздагы шушы сиреннар сезгә яз кәефе өстиме? Әлбәттә, исәнмесез Венера ханым, Ренат, тамашачы дусларым, яхшы гына килеп җиттек. Сиреннәр бигрәк тә матур. Радик әфәнде, ерак булмадымы Башкортстан белән Татарстан арасы? Башкортстаннардан Ириш районыннан, югары Еркейдән сезгә кайнар сәлам. Әлбәттә, шушы сиреннәр бүгенгә безгә ям өстәй шушы залга. Рәхмәт, чакыруыгыз өчен Ренат әфәнде, Венера ханым. Бүген шушында әңгәмә алып барачакбыз, үзебез турында нәрсәдер сөйләячәкбез. Аллага шөкер. Мөхтәрәм кунакларыгыз, әйдәгез әле үзегез белән бераз таныштырып китегезче. Морис әфәнде, исемегездән башласагыз бик шәп булыр иде, чөнки бик сирәк очрый торган исем ишеткәнең бар иде мәкалә. Дөрес әйткәндә, безнең бүгенге студиябызда әлеге исем беренче тапкыр Яңгыраганы яңгырамый, бар. бу исемнең бездә яңгыраганы бар. Дөрес әйткәндә, алга таба әйтеп китәрбез. Кем хөрмәтенә, нәрсә аңлата әлеге исем? Дөресен генә әйткәндә, мин аны үзем дә сезгә әйтә алмыйм. Менә сиңа интрига зак булып бармады. Чөнки 70-нче елларда Шак всадник без головы чыккангадырмы, анда Морис Джеральд главный герой. Бәлки шуңададыр. Минем әти-әниләрем бик яшьтән вафат булдылар, шуңа күрә миңа алар үзләре дә әйтеп калдыра алмадылар. Шулай да минем үз авылымда татарчалатып Морис дип йөртәләр. Бездә сезне Морис абый дип әйтсәк буламы соң? Әлбәттә. Морис абый миңа ошый. Әйбәт. Мин Пермь ягы Арда районы Ямле Ирин буйларында, Ирин таулар астында үскән егетмен. Үземнең авылыма багышлап җырларым да бар. Шул Ирин елгасына багышланган җырым да бик күп соңыннан бәлки ишетеп тә үтәрбез әле. Исемнәр турында сөйләшкәч, сезне кемнең хөрмәтенә кушкан? Радик исеме ул инде тоже председательнең малае туган. Радик исемне. Шуңа каратырга кирәк бит. Мәди карт нидә эшләгән, колхозда эшләгән, инженер булып эшләгән. Мәдә минекендә Радик кушаяк. Шулай дип кушылган. Менә сиңа. Әлбәттә, Морис, Радик бүгенгә татар исемнәре түгел дә дип әйтергә була. Тем не менее, татар урысча әйтәйек, без татар. Менә бит. Радик исемле бик күп татарларны беләм мин, әле бик танылганнарын да әйтергә була. Радик Юлякшин бар безнең. Ягъни Алла, без беренче тапкыр ишетәбез бу исемне. Морис әфәнде, сез инде 30 елдан артык мәдәният өлкәсендә хезмәт куясыз, әйеме? Һәм менә кисәктән генә үзегезнең сольный карьераны үстерү теләге каяндыр чишмә кебек тишеп чыккан. Ничек килде бу идея башыгызга? Әле ул туктаусыз процесс идеме? Әле шул 30 ел эчендә әлеге идея бөрләнде дә бер мәлдә чәчәк атты. 91-нче елдан башлап 93-нче елгача мин хезмәт иттем. Үзебезнең авылыбыздагы мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе булып, һәм анда минем үземнең Иске авыл дигән группам бар иде, һәм минем җырларым да алар белән бергә туды. Һәм алар белән концертлар да бирә идек, сабан туйларда, төрле чараларда чыгышлар ясый идек. 35 еллык концертларымны да мин сольный концерт итеп үткәрдем. Үзебезнең авыл сәхнәсендә. Радик әфәнде, ындыр артында эскерт түбәсенә патефон алып, Илһам Шакиров, Әлфия апа Авзалова җырларын тыңларга менеп йөридем дип үзегез искә аласыз, шулай бит. Менә шушылай менеп матур көйләр тыңларга яраткан малайның музыка белән җитди дуслыгы ничек, нинди шартларда барлыкка килде? Гомумән әйткәндә, бу патефон турында күрше минем Тимирханов абзый бар. Ул керәдер аңа силос алырга, ул фирмада эшләй, силос алырга керәм. Бер вакыт чыктым, силос авыр, эчендә
электродвигатель салып миңа кертеп җибәргән өйгә. Икенче тапкыр кердем, җиңел патефон салып чыгарган. Патефонның табышы шунда. Шуңа инде бу патефон белән аның теге табаклары да бар, анда инде. Мин әле ул вакытта бәләкәй 4 класс телеләре булганмындыр. Действительно алдым шуны, уйнатам өйдә. Карты әйтә, акыртма шулай береңне нәрсә кейни. Киттем, шушы эскерттүәсен, шуны куйдым. Әлфия Авзалованда. Тагын менә инде 1 ел үткәннән соң, аның шушы Тимирханов абзыйның малае әйдә дип барабыз Яркәйгә, анда музыка классы ачылган, баян буенча ачылган ди. Киттек, чыгып киттек. Бардык, безне шушы укытучылар, укыткан укытучылар кабул итеп алдылар. Алар безгә сразу нотный грамота дибез бит инде. Аларны өйрәтә башладылар, тегесен монсын күрсәтәләр. Без инде онытканбыз. Автобус киткәнен. 6-да автобус китә. Минем авыл Ширкүл авылы, Илеш районы ул бар инде, Ширкүл авылы. 10 километр, 12 километр где-то ераклыкта. Шунда бардык, без 5-нче класс баласы бит инде. Автобус киткән. Ул декабрь айы. Суык. Кайтып киттек өйгә. Җыяу. Сәгать 11-дә кайтып кердек. 2 җегет, без бәләкәйләр. Өйдә безне уйламайлар да, кая киткәнне дә. Шулай дип язылып кайттык баян классына. Шундый заманында без башладык. Ул соңыннан инде белдем, что ул түләмәле булган. Ул музыкальный школа түләүле икән, мин аны белмәдем. Ничектер булгандыр, 1 айдан соңма миңа инде ничектер сөйләшкәннәр. Әйдә барсын инде. 2 ел гармонсыз шушы баян түгәрәгенә, 1-нче класска, 2-нче класска 2 ел гармонсыз кеше гармоны белән уйнап шулай итеп уйнадым. Вакытында шундый. Ул юк иде. Гармоны да булмагандыр. Инде аннан соң инде 100 сумга бер гармон сатып алдык, әнкәй белән бергә барып этюд дигән гармон иде. Әле без бу гармонда уйнау усталыгын бүген бераз гына тоеп, сиземләп китәргә дә мөмкинчелек калдырып залларга бирсәм. Марис әфәнде, иске авыл дигән төркем оештыру турында тагын бер тапкыр әйләнеп айтып яшигәле. Качан төзелде бу төркем? Һәм инде узак яшадымы? Нәрсәгә өйрәтте сезне әлеге иске авыл төркеме? Ул төркемне мин үзем хезмәт сафларыннан, армиядән кайтканнан кайткач ук ачып җибәрдем. Үзем мәктәптә укыганда ук ансамбльдә уйныйм идем, мәктәп ансамблендә. Һәм минем эшкә керүем белән, алар белән яңа состав җыеп эшли башладым. Алар миннән кала, барысы да мәктәп укучылары, мин аларны өйрәтеп, клавишаларда, гитараларда, ударныйларда. Сез инде бу вакытта гармонда уйныйсыз, гитарада уйныйсыз, әйме? Сезне кем өйрәтте уйнарга? Без инде хәзер мәктәп турында сөйләшкәч. Аның башы булай башланды. Абыемның 12 яшенә бүләк иттеләр гармон. Һәм дә мин шул гармонда үзлектән уйнарга өйрәндем. Аннан соң үземнеңке 12 яшемә гитара бүләк иттеләр һәм шуннан мин гитарада да өйрәндем. Шулай үзлектән. Ни өчен иске авыл? Ни өчен яңа йорт түгел мәсәлән? Авылыбызның исеме урысча Карьева булса, татарча исеме иске авыл. Бикшә борынгы авылларның берсе ул Ирен буенда урнашкан. Шуңа күрә дә мин үзебезнеке исемне, авылыбызның исемен ике исемле иттереп булса да иске авыл дип Узакка бардыңыз әлеге төркем. Менә нәрсә бирде ул сезгә профессиональ яктан? Нинди стильдә чыгышлар ясыйдыгыз? Кемгә ошатыбрак чыгышлар ясарга тырыша идегез? Ул вакытында бит безнең популяр җырчыларның берсе Юрий Шатунов, Ласковый май булды әйме. Һәм мин дә үземнең җырларымны шул шалкымга ошатып дип әйтим, шул стильдәрәк эшли башладым һәм шундый стильдә без дискотекаларда алып бара идек һәм концертларда чыгышлар ясый идек. Бүген нәрсә кирәк дип исәплисез? Бу икегезгә дә сорау. Бүгенге көнгә караганда хәзер бик күп төрле стильләр, бик күп төрле жанрлар дим. Чөнки һәрбер стильнең, һәрбер жанрның шул популяр музыканың дисенме, классик музыканың дисенме, традицион музыка дисенме, барчасының үз тамашачлары бар, һәм яратып тыңлаучылары бар, һәм дә безнең кебек җырчыларга һәм музыкантларга эшләргә туры килә, төрле жанрларда да югалып калмас өчен шушы дулкыннан дип әйтим микән. Радик әфәнде, сез ничек уйлыйсыз?
Була бит популяр, мәсәлән, төркемнәр, була супер популяр төркемнәр. Ул вакытта да башка төркемнәр дә булган бит. Әмма сезнең ласковый майга ошатасыгыз килгән шулай бит. Бүген дә бар популяр үз тамашачысы булган җырчылар да була, бар супер популяр җырчылар бар. Ә сез ничек тоймлыйсыз менә? Бүгенге көндә мин уйлыйм, әле яңа кирип кенә барам. Кемнең акчасы күбрәк, ул супер популяр үзен ителә. Ул дөрес түгел. Бүгенге көндә бөтен жанрны да үзеңдә үткәрергә кирәк. Җырларга кирәк, тырышырга кирәк, көндә нәрсәдер күрсәтергә кирәк үзеңнең тамашачыңа. Ул социаль читтәрдә мондай олы концертта төрле вакыйга була. Кеше арасында син тотып, җырлап үзеңнең сәләтеңне күрсәтелсәң, бүгенге көндә син шын артист. Бер сорау бирим әле Радик әфәндегә мөмкин булса. Радик әфәнде, менә балачактан гармонда уйнарга өйрәндек дисез, әйеме? Мин беләм безнең өлкәнрәк буын вәкилләренең иң беренче ал шарты булып, ул үзенә игътибарны җәлеп итү бурычы куелган дип саныйммы соң инде үзләре алларында. Син баянда уйный белсәң, син гармонда уйный белсәң, сиңа кызлар караганнар, автомат рәвештә син популяр булгансың, әйе. Менә гармонда уйнарга өйрәнү теләге башкаларны үзеңә җәлеп итү теләге булдымы? Әллә инде чын мәгънәсендә музыка белән янып көйүп яшәү? Янып көйүп яшәү. Шушы авылда моң күрсен. Безнең Шереккүл авылы, ул анда беләсез инде Юнусовлар, Айдар, Алмаз Юнусовлар. Безнең күршеләр, безнең әти картлар бергә өстәл артларында утырып бер табыннарда йөргән кешеләр. Безнең инде Шереккүл дигән суда, авыл бит инде Шереккүл диләр бит, Шерегән су. Значит, кемгәдер шушы су эләгеп, шушыннан инде бер сәләт туган. Шулай бит инде мин дә уйлыйм инде бездә Шереккүл авылында андый шәхесләр күп. Марис әфәнде, иң күп иҗат ителгән еллар 1991-1998 еллар дигәнсез, әйме? Менә бу яшьлек, дуамал энергия белән бәйлеме, нәрсә белән бәйле дип уйлыйсыз үзегез? Яшь чагында директор булып эшләсәм дә, кәгазь эшләре, финансовый эшләр күп түгел иде. Һәм мин күбрәк бирә идем. Иҗат белән шөгыльләргә вакыт калайды дисез инде. Иҗатка күбрәк вакытны бирә торган. Тамашачыларга әйтеп китергә кирәктер, кайда директор булып эшләүегезне, бу сүз мәдәният йорты турында сүз бара, шулай бит? Әлбәттә, 91 елдан башлап 93 елга кадәр мин Иске авыл мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе булып эшләдем һәм 93 елдан башлап 2020 елга кадәр Иске авыл милли мәдәни ял үзәге дип аталса, һәм дә 20 елдан ул безнең районыбызда бөтен татар авылларының мәдәният йортларын бер юридик учреждениягә теркәп, икенче эш белән эшли башлады. Һәм дә миңа бөтен районда булган татар авылларының директоры булырга туры килде. Менә бит. Сез ниндидер авырлык белән сөйләгән кебек монда. Сез гомер буе шушы өлкәдә эшләгәнсез. Монда инде трансформациялар барган һәм сез әлегә кадәр димәк шушы өлкәдә иҗат итәсез. Дөрес аңлыйбызмы без? Әйе, дөрес дип 23 елга кадәр эшләдем һәм 23 елның сентябрьдән башлап мин монда Казанда. Венер, әйдә тамашачыларыбызга әйтеп китик әле, инде безнең тапшыруыбызның башында без бер телек алган идек. Дөрес әйткәндә, Морис Ахатов безгә яхшы таныш булган Лия Морисның әтисе. Лия Морис инде ул безнең әйдә шаярт резиденты, шулай ук бүгенге көндә Фидус Симаев командасында хезмәт куя. Ут кыз, шая кыз. Ут кыз тапшырубызга да килеп, монда сәхнәләрне гөрләтеп, вата язып киткән иде. Менә нәкъ шушы кызны тәрбияләп үстергән әти кеше безнең Морис Ахатов. Морис әфәнде, рәхмәт бик зур. Морис әфәнде, сезнең эш кызыгыз да шушы сәнгать юнәлешендә? Эш кызыгына дип безнең бөтен гаиләбез шушы сәнгать өлкәсендә, чөнки аларның әниләре дә шул ук Пирим мәдәният сәнгать көллиятен тәмамлады, хор бүлеген, һәм аннан безнең кызыбыз Лия шул көллиятне кызыл диплом белән тәмамлады һәм аннан Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамлап бетерде хәзерге вакытта. Хәзерге вакытта бетерү этабында тора безнең ортанчы кызыбыз хореография бүлегендә современный танец буенча әнә шушы көннәрдә бетерергә диеш, хәзер имтиханнары бара. Коллега, монда бит кабаттан Иске авыл проектын кире торгызырга була моның иҗади кешеләр белән.
шығар сыман, ғажайып шың таралыр шул әрбір тамшыдан. Япрақ ұшында жеңілдер тамшылар яна, шық яңғыры күміш яңғыр тып тама. Япрақ ұшында жеңілдер тамшылар яна, шық яңғыры күміш яңғыр тып тама. Шық яңғыры күміш яңғыр тып тама. Тып тама. Радик әфәнде, менә 25 ел гомерегезне медицина өлкәсенә багышлаған кеше. Ничек менә шушы кабаттан медицина өлкәсеннән тайпылып, җыр дөньясына кирип китә алдыгыз, әйтегез әле, бу бит инде бик авыр миңа калса. Без инде авыл кешеләре, без әти әйткән, әнкәй әйткән сүздән бер вакытта чыкмадык. Алар инде менә улым ак халат киеп, чисталыкта кеше карап, матур итеп кенә яшәүгә җитәмсең, не ул гармунның кондала басып, гомер буена үзеңнең гомереңне үткәргә дигән сүзләр дә булды минем. Даже комиссия җыйдылар, ул инде түләнгән булган. Миңа 4-5 кеше килде, шушы бик шәхесләр, үзебезнең директор, музыкаль школаның директоры килде. Мине слушание дип әйтәбез бит инде, мине тыңлайлар. Җыелып утырдылар. Мин үземнең җырларны җырлаймын, нәрсәдер алар белән әңгәмә парам. Соңыннан миңа үзебезнең укытучыбыз килде дә, Радик, барма инде. Не буенча? Медицина буенча. Гармон буенча, барма. Бар медицинага үзең алгансың икән. 4-нче класс, анда 5 класс укыйдык бит инде. Мәктәптә баян классында укыйбыз бит инде. Баян классын ташладым. Шуннан соң инде мине укытып бетерәсе килде укытучының. Шул хәтле үзебезнең Ширеккүл авылына килеп, мәктәпнең бер отделениесен ачты. Мәктәптә музыкаль школаның бер отделениесен ачты. Әнкәй тоже ул ниткәндер, теге йөрәге белән барсын дигәндер. 12 төрле баян алып бирделәр. Шушы оркестровый баяннар. Мин анда әле дә хәтле күргәнем юк. Анда 3 рәтлесе дә бар, 5 рәтлесе дә бар ул гармоннарның. 12 төрле, без шунда оркестр җыйдык. Теге Риф Карамович безне шунда җыйды. Без шунда оркестр белән уйнап йөрдек. Миңа инде соңыннан теге укыган свидетельствоны китереп кенә бирделәр. Миңа экзамен була, барасыңмы? Барам. Җырлайым, үземнең җырны җырлайым. Гармонда уйнайым. Теге әсәрләр бирелә бит инде анда, разные пьесалар. Аларны уйнау юк, үземнекен җырлайым да, әйтәм дә, тегеләр кул чабалар да, мин кайтып китәм. Кинәт кенә әнигез рөхсәт итмичә, менә шушы медицина өлкәсенә китеп, сез бит анда 25 ел ширек гасыр Бер гомер хезмәт дигәнсез. иткәнсез, бер гомер. Шушы өлкәдә дә сез теге максимумга ирешкәнсез. Яратмыйча, моны эшләү мөмкин түгел бит. Баян нишләде шушы арада? Шын дөресе баян бөтенләй тукталды гына. Без дәүләт медицина институтында укыган чагында мин инде Талиян гармон Ирик Бакаев безнең бары руководитель. Ул безне йөртте. 12-14 җегетләп без киләдерик, атнага 2 тапкыр барабыз. Анда хәзер ГКЗ Башкортстан, элеке нефтяник. Вот шунда без сәнгать түгәрәгендә Талиян гармонны оештырдык. Өр-яңа Талиян гармоннар без иң беренче чыктык бу нивелә. Без 12 кеше шулай безнең мен эзләдем шушы үзебезнең чыгышларны. Таба алмадым. Без инде любой мероприятиеларга, ниләргә институтта укыган чагында мин уже анда уйнайдырым. Минем төп диплом лечебное дело, хирургия, урология, хирургия. Шуннан соң мин инде институтта укыган чагында скорой помощьта идем. Минем скорой помощьта 2 ел тоже стажым бар. Шуннан анда да сертификат алдым, специалист скорой помощи да бар. То есть любой эшне эшләй алам. Ул өлкәдә дә инде. Ну, барыбер нәрсәдер медицинада бүгенге көндә
Анда кыягаз эше күбәйде. Акчасы юк. Төн йокламайсың. Үзең белән артыннан ияреп кайта. Менә шулар инде тәэсир иткәндер. Бу 25 ел булган, ветераным бар, пенсиямны алдым. Әйдә бу эшне куеп икенчесен башлайык. Без инде үткәннәргә кагылдык. Әйдәгез әле менә хәзерге көндә эшчәнлек турында да сөйләшеп китик әле. Нинди җырлар эшлисез, нинди авторлар белән хезмәттәшлек итәсез? Миңа әле бүгенге көндә 55 яшь тулды. Менә тулды, 56-нчыга чыктым. Шунда әзерлек бара, 55 яшькә әзерлек. Әмитәм халык ничек итеп миңа кызыксындырырга, үзем турында, үземне күрсәтергә, туганнар кырында. Туганнар да бер нәрсә дә белмәй. Киттем үземнең авылдашларга, Алмаз Айдар Юнусовларга. Корканат безнең семья турында, ни турында инде. Сразу мин башта уйлар китте, нәрсәдер әйтергә, менә шулай уже нәрсәдер ачылды алда. И бу җырны туттык та алдык. Менә демо версиясе, әйтәм, әйдә тиз генә монысын эшләйбез. Где-то бер 60 эчендә теге җырны ишеттек. Менә шушы җырдан башланды. Шушы 1 ел эчендә 20 җыр. Бер ел эчендә 20 җыр. Мин башкаручы. Әлеге Танылган җырчылар монда теге нишләп киткәннәр булай. Энергия бар. Теге эштә нәрсәдер бар әлегә хәтле. Минем әле алдагысы 5 җыр. Менә көтеп кенә торалар. 3 клип төшердек бу арада. Әле менә Батыр егетләр дигән шушы патриотический дигән бер җыр яздык. Аның менә офицеры безнең кайтты. Хәзер клипны төшерәбез. Кызыл баян дигән әле безнең матур җыр бүген ишеттерәбез Аллабыса. Менә шулга аңа клип иртәгә берсе көнгә чыга. Минем әле шундый эштә әле батарей утырмады. Эшләй. Аллага шөкер. Иҗади тынгысызлык дип турында әйтәм. Монда мин иң беренче табигать турында, мин үземнең хобби экология инспекторы булып эшләйм. Илеш районында инде Гимастинов килә дип кенә торалар. Шуның өчен мине анда беләләр. Бүгенге көндә миңа Светлана Родионова үзенең благодарственный письмосын бирде. Икенче благодарственный письмосын алам. Шушы өлкәдә дә мин үземне күрсәтәм. Марис әфәнде, сез нәрсә белән янып йөрисез хәзер? Нәрсәләр иҗат итәсез? Иҗади тормышыгыз белән бүлешеп китегезче. Минем хәзер төп бурычым димме, төп максатым димме, үзебезнең Лия Морис дигән шәхесебезне бөтен Казанга, бөтен Татарстанга, бөтен җир шарына танытыр өчен бөтен кешемне куеп эшләргә. Үзебез күбрәген хатыным белән дуэт рәвешендә һәм гаиләм белән квартет һәм бишәүләп тә җырлыйбыз. Һәм дә безнең җырлар әлбәттә дөнья матурлыгы турында, табигать матурлыгы турында, мәхәббәт турында. Явызлыклар бу дөньяда бигрәк тә күп. Аны җиңәр өчен кирәк мәхәббәт. Егеткә 70 төрле һөнәрдә аз, бу нәкъ безнең кунакларыбыз хакында, чөнки белүемчә ике кунагыбыз да әле безнең агач эшләнмәләреннән нәрсәләрдер ясыйлар. Менә хоббилар турында сөйләшәсез. Китегез әле. Хобби дип әйткәндә, мин инде мәктәптә укыган чагында уже эшләйдерим агачтан бөтен нәрсәне. Минем шушы мавыгу соңыннан уй китереп чыгарды. Әйдә мин бер мебельный цех ачайым дип. Мебельный цех ачтым. Минем анда җегетләр эшләй, үзем эшләйм, тотып барам, үзем эшләйм, мягкий мебельләр, кухнялар, шкафлар. Монсы инде минем бер хобби. Хобби дигәндә шушындый үземә подвалда шушындый әйбер эшләдем. Менә шушындый студия. Утлары да бар, төшерә торган әйберсе дә бар, җырлай торган җире дә бар, бары да бар, бөтен нәрсәсе дә бар. Шунда гармон уйнайм, миңа карап, кызым, ике кызым да җырлай башлады, шаккатмалы. Менә безнең дуэтыбыз чыга алла берсә, Зифан апа Нагаева безгә җыр язып бирде, үзе иҗат итеп. Шушы җырны хәзер без кешегә күрсәтәбез алла берсә, шушы айда булмаса да, икенче айда безнең өчебез, мин, ике кызым, аларның тавышлары уш китмәле. Внугым бар, Арсен, Аскар. Аскарым йөри башлады пианинога мине күреп. Арсеным йөри башлады, внугым ул гитарда йөри башлады. 1 ел эчендә менә шушындый казанышларга ирештек. Алар миңа карайлар. Миңа кайткач шушы подвалдан чыкмайлар. Сез искиткеч үрнәк үзегезнең балаларыгызга да Менә агачлары дигән теманы дәвам итеп, Морис әфәнде, сез нәрсә Әлбәттә, ясыйсыз? минеке дә бизнеска әверелмәсә дә, мин үземнең күңелем өчен әз генә башны ялытыр өчен кулга эш биреп, әнә шул агач эшләре белән төрле мунча эскәмияләре димме, тагыннар димме, шуларны эшләргә бик шәп яратам, һәм дә беседкалар дисеңме, вот шундый эшләрне үз кызым белән рәхәтләндереп эшләргә яратам. Бик зур рәхмәт сезгә, инде җырларыгызны ишетеп китик.
Yerine көтерерлік Мұңларны алдың қоян Менің білән кел юлдашым Дұсқайым қызыл баян Қызыл баян, қызыл баян Биіктәді жырлата Құшлар қонған телләріне Туйып болмай жырлап да Қызыл баян, қызыл баян Биіктәді жырлата Құшлар қонған телләріне Туйып болмай жырлап да Менің білән қызыл баян Шығайырақ сәфәрге Қайғыларына ұнықтырып Жыр телінде дә шәрген Қызыл баян, қызыл баян Биіктәді жырлата Құшлар қонған тілләріне Туйып болмай жырлап да Қызыл баян, қызыл баян Биіктәді жырлата Құшлар қонған тілләріне Туйып болмай жырлап да Баян телләрендә уйнай Якты кояш нурларым Дәртле баянга кушылып Җырлый кыз һәм улларым Қызыл баян Биектәдә җырлата Құшлар қонған телләренә Туйып булмай жырлап да Қызыл баян Биектәдә җырлата Құшлар қонған телләренә Туйып булмай жырлап да Құшлар қонған телләренә Туйып булмай жырлап да Туйып булмай жырлап да Эфирда қонақ бит шоу Студияда қабаттан Венера Аитова һәм Ринат Галескер. һәм әлбәттә безнең гаҗәеп, талантлы, моңлы сандугачларыбыз. Әйдәгез танышабыз. Алар шулай ук Башкортстан якларыннан Ринат. Алкышлар белән Резида Резванова, Гөлназ Артур Кадыргуловлар. Ничек Хуш килдегез, кәйфләр? мөхтәрәм кунакларыбыз. Ничек килеп Аллаға җиттегез? шүкір, юллар әйбәт. 5 сағат дегенде килеп җиттек Казанга. Ерак юлларны якын итеп, шулай бит иң элек мөхтәрәм кунакларыбыз үзегез белән менә гомумән сезне белмичә карап утырган тамашачыларыбызга таныштырып китегез әле. Мен үзем Ярмәкәй районы Иске Турай авылында туып үстем. 5 балалы гаиләдә. Әтием гомер буе колхозда эшләде инде. Әни больница столовыйында повар булып эшләде. Biz indi ikimiz de bir avuldan, Yarmaki rayonu Eski Turay avulundan biz ikimiz de. Benim de eti ömür boyu kolxozda şoför bulup işledi. Annem başta satuda işledi, ondan indi mektepke povur bulup koştu. Eti biz indi bik irte bizden oradan gitip vardı, lakin de isiminde ol bik de şunday tanış, sabır xılıqlı, onu бар кеше дә яратайды. Ул һәрбер кеше белән дә уртак тел таба белә иде. Гармунда уйнап, матур итеп җырларга яратайды мин. Менә 3 балалы гаиләдә үстем инде мин шундый. Субханалла. Исәнмесез, минем исемем Резида бит инде. Мин Октябрьскийдан килеп җиттем сезгә. Мама с папой, у меня мама, получается, все время занималась с нами. Папа был строителем. Вот, и мы с братишкой росли в семье. Сейчас, на данный момент, я замужем. И кызым минем бар. Субханалла.
шулай. Калганнар әлегә сер булып калсын, әйеме? Үзебез сорашырбыз. Резидә, минем Мин сезгә сорау бирәсем килә. Гомумән алганда, менә сез икенче өлкәдә эшләп, ничә күпме еллар име, сез хәзер эстрадага адымнарыгызны ясыйсыз, шундый ныклы адымнарыгызны. Ничек килеп чыкты әлеге хәл? Кем этәргеш бирде? Мин эстрадаға келдім әйе поздно, так скажем, да. Менің қызым музыкальный колледжға оқырға кетті. И мен ол вақытта ойлағаным нинде енді ол профессия деп ойладым өзім. Анан соң ойланып жүргештен енді мен айтам, өзім хотела именно петь. Вот. И қызым шулай обучаться етіп болғаштан енді мен көрдім, мен де аны бит могу, так скажем, әйе башқара алам. Вот, шынардан енді шулай келіп шықты. Менә бит. Қызым все-таки. Кызыгыз сәбәпче булды, ул сезне илһамландырды. Һәм Киресенчә бу чакта, әйеме? Кадак баласы әнисенә остаз. Артур әфәнде, Гөлназ ханым, мин дөрес әйткәндә, мәхәббәт тарихлары җыя, мәхәббәт тарихлары туплыйм, әйеме? Менә шушы матур дуэт ничек туды? Каян башланды ул? Әйдәгез менә шушы Гөлназ Артур Гөлназ дуэтының мәхәббәт тарихына күз салыйк әле бераз гына. Авылларда бит инде электеге концертларга җыялар. Авылда Ярмикей районына күбрәк була иде инде. Клубта репетициялар була. Мин үземчә инде гармунда уйнап, Рәнҗемәле әнкәй дигән җырны кабатлаганда, Гөлназ инде кырыйга килеп, миңа кушылып, шул җырны икәү җырлап, аннан безгә әйттеләр инде, нигә икегез җырламыйсыз? Сезнең бит матур килеп чыга дип. бу ничә яшьтә булды? Ничәнче класста? Бу шул 7-8ләрдер инде ул. Бу 7-8 класслар. Ай, Менә шушы матур пар булып кавышып куйганчы ничә җырны бергәләшеп дуэт итеп башкарырга туры килде дип сорыйм әле. Юк, без пар булганчы дип бу җырны без дуэт чыгарганчы без анда инде мәхәббәтне үзең сөйләп кит инде, каян башланган. мәхәббәт инде шул. Тагын да шул мәктәп елларыннан безнең мәхәббәт Тагын башланды. да иртәрәк булдымы әллә? Без хәтеремдә менә 3-4 класс булганбыздыр. Теге малайлар бит инде дәресне әзерләп килмәй, дөрес эшләмәй. Шуннан инде укытучы апа инде тикшерә дә, дөрес булмаганнарга өстәмә эш бирә иде. И шунда Гөлназны куялар инде, как укытучының ярдәмчесе. Ярата иде ул укытучы ролендә уйнарга. Шул безне өйрәтә, аннан инде үсә бара әзрәк, аннан теге кәгазь, запискалар язышып, Бик каты мәхәббәт булды инде. шуннан килеп чыкты инде. Бу инде ничә ел элек булган хәлләр хакында сөйләшәбез. Бик хәтсездән инде менә 6-7 класстан башлап уйласак, без хәзер инде өйләнешеп 21 ел ел булган торабыз. безнең өйләнеш. 21. Субханалла, машалла. Сез 30 елга якын бергә дигән сүз. Туздан да артып китәдер инде ул Мәктәп еллары санасак. мәктәп елларынан ук санасаң әйе. Ничектер Аллага менә ул- шөкер. Ничектер менә ул шулай, ул миңа пар дип инде шул бәләкәйдән үк күңелгә кереп калган да инде бүтән. Башкаларына күзләү, карау, истәтү булмады. Сез күз алдыгызга китерәсезме? Менә кешеләр гомер буе кайберәүләр үз парларын эзлиләр. Һаман таба алмыйлар, битерләнәләр. Тегендә юк микән, монда юк микән. Ә монда инде мәктәп ерак эзлисе дә юк. Күрше партада гына Мин утыручы әзгенә кешегә игътибар бер итәргә 30 елга кирәк соңга булгандыр калган менә, бәлки. Ренат. 3-4 класста уйлысы булган бу туры. Менә без шуңа сөенеп, Аллага шөкер дип яшәйбез инде. Резидә, сез хәзер җырларга ният иткәннән соң үзегезгә нинди максатлар куйдыгыз? Үзегезнең репертуарыгызны туплаган вакытта нәрсәгә нигезләнеп туплыйсыз? Хочу, чтобы в моих песнях были любовь, добро, дружба. И вот это я хочу внести в массы. То есть, чтобы люди жили дружно, чтобы люди не обижались друг на друга. Потому что жизнь, она быстро проходит. Ә кемнән килде бу гомумән музыкага мәхәббәт, музыка белән кызыксыну? Кем шушы музыка җенен юктырды сезгә? Мында әнием белән әтием зур миңа вклад сделали, так скажем, да. Все мои качества, которые во мне есть, это от них. То есть это любовь, позитивный настрой, доброта. Это все вот от них идет. Это они именно в меня вложили, так скажем.
теләп калуы. Сизмибез гомернең үткәнлеген, беркем мәңгелеккә килмәгән. Якыннарның кадерен белеп яши, матур көннәр әле үтмәгән. Сизмибез гомернең үткәнлеген, беркем мәңгелеккә килмәгән. Якыннарның кадерен белеп яши, матур көннәр әле үтмәгән. Туганнар белән ешрак күрешеп, яшик әле без бердәмлектә. Бер-беребезгә яхшылыклар теләп, яшәргә язсын гел бәхеттә. Сизмибез гомернең үткәнлеген, беркем мәңгелеккә килмәгән. Якыннарның кадерен белеп яши, матур көннәр әле үтмәгән. Сизмибез гомернең үткәнлеген, беркем мәңгелеккә килмәгән. Якыннарның кадерен белеп яши, матур көннәр әле үтмәгән. Әти-әниләрнең кадерен белеп, тормыш көтик без балалар. Изге булсын һәр чак күңелебез, мул түгәрәк булсын табынар. Сизмибез гомернең үткәнлеген, беркем мәңгелеккә килмәгән. Якыннарның кадерен белеп яшик, матур көннәр әле үтмәгән. Сизмибез гомернең үткәнлеген, беркем мәңгелеккә килмәгән. Якыннарның кадерен белеп яшик, матур көннәр әле үтмәгән. Якыннарның кадерен белеп яшик, матур көннәр әле үтмәгән. Артур әфәндек, менә сезнең ничек килеп чыкты җыр белән җитди рәвештә алынып китеп шөгыльләнә башлауга кем сәбәпче булды? Ни рәвешле үзегезнең тормыш юлыгызны менә шу музыка белән бәйсегез килде? Безнең инде сезнең тарих белән біз хәбәрдар әйме Венера 8 яшьтә күрше авылга чонага гармун салып, гармунда ярышып барулар. Сәбәпче Бу зур батырлык бу мөмкин дә. Моны күз алдына китерә алмыйлар хәзерге заманда. Тамашачылар хәзер менә үзләренең балаларын ничек мотивацияләргә, ничек уен уйнарга, төрле уен коралларында өйрәтергә, тегесе монысын өйрәтергә. Ә монда сез үз теләгегез белән чонага салып, күрше авылга гармунда уйнарга өйрәнергә йөргәнсез. Сәбәпче булып, әти белән ни булган инде. Алар миңа хәтеремдә гармун алып бергәннәр. Бийек гармун ул. Ты кулга тотасың, баягыннан да тимәләре күренмәй, истән дә күренмәй. Күзләргә дә күренеп тора бу әйтеп. Шуны чонага салып инде, күрше урамда Дамир абый Мухамедянов, безнең авылның баянчысы инде. Шуңа бара идем, әле дә хәтердә. Ул уйный иде инде, мин карап тора идем, инде каршына утырып, кой тимәләргә ничек басканын. Шул башлап җибәргәндә нинди тимәдән китә, шуны истә калдырып, өстәге рәттән шутлап төшеп, кайсы тимә дип. Шуны инде кайткач, инә белә кырып тимәләрне я фломастер белән буяп, әкрен-әкрен генә ничектер үзеннән үзе өйрәнелеп китте. Демәк, ул сезгә бер сүз дә әйтми, уйнап кына утыра, ә сез карап кына утырасыз. Инде аны берничек тә өйрәтеп Бу булмый бит бит инде ниндидер тимәгә яңа бас дип. уникаль методика. Дамир абыйга без шулай ук кайнар сәламнәр җибәрәбез карап утыручыларга. Андый кешеләр булганда, илһамландыручылар булганда, менә балалар һаман өйрәнеп торалар, шулай бит. Гөлназ ханым, сез бит инде шулай ук безнең Артур әфәнде белән дуэтлар башкарганчы, кемдер бәлки тәргиш биргәндер, кемдер шушы мәдәният йортына сезне алып килгәндер, бәлки әйме мәктәптә укыган вакытта кызым әйдә җырлар, җырлап кара, син килеп чыга бугай дигән матур менә шушы канатландыра торган сүзләрне кем әйтте беренче мәртәбә? Алдарак әйтеп үттем бит инде, безнең әти гармунда уйнап җырлый торган иде.
Ул гармонда уйнаганда инде мин аңа кушылып җырлыйдым. Шуннан башланып китте инде ул. Башланып китте, клубларда, мәктәпләрдә чыгыш ясыйдык бит инде. Ләкин мин күбрәк менә кызык скетчларда уйнарга ярата идем. Үзем аларны уйлап чыгара идем. Классташ кызлар белән без инде мәктәптә кичәләр булганда, бәйрәмнәр булганда инде һәр вакытта да кызык скетчлар куя торган идек. Шуннан бит инде безне укыткан укытучы, мин бит инде Артур белән кушылып җырлыйм да бит инде, скетчларда да катнашам. Безне укыткан укытучыбыз Зөлфия Яхиевна Гөлназар Артур, сез мәдәният техникумына барыгыз әле ди. Артур инде ул вакытта бер дә барырга теләк белдермәде ул, нишләптер. Ә мин барырга булдым инде, бардым, укыдым, Аллага шөкер. Режиссура бүлегендә укыдым мин, әйе. Самиков Рафаэль Салихович безнең җитәкчебез иде. Ул инде күбрәк театр белән без менә чыгышларда ясап йөрдек, бик күп районнарда, җәйге каникулда ул безне бик кайтарып җибәрергә ашыкмый иде. Без инде укып бетердек тә кайттым да инде кияүгә чыктым. Әзрәк шул бер ничаклы гына мин Бәләбәйдә район мәдәният йортында эшләдем. Художество җитәкчесе булып, аннан инде кызыбыз тугач без авылга кайтып киттек тә авылда тора башладык инде. Авылда мин мәктәптә дә эшләдем, балалар бакчасында тәрбияче булып та эшләдем мин. Аннан инде шул безнең авылыбызның клубында художество җитәкчесе урыны бушагачтан тәкъдим иттеләр дә мин анда күчтем. Барыбер үзенә тартты димәк, шулаймы? Тарта. Артур әфәнде, сезгә сорау бирәсем килә. Менә җырлап биюгә караганда җитди һөнәр сайладым, Себергә вакыты белән эшкә кирдем дисез. Сез әле дә эстраданы җитди һөнәр түгел дип исәплисезме? Әйе, шулай дип Ни өчен стабиль акча булмау белән бәйле? Нәрсә белән бәйле бу? Стабильлек кирәк. Основное шул Себер эше инде, монысын хобби итеп йөртәбез. Күңел өчен. Күңел эше. Күңел эше, Күңел эшенә хобби. мин менә гомер буена театрда эшләргә хыялландым. Гомер буена минем актриса булып театрда уйныйсым килде. Ләкин инде андый безгә эләкмәде бит инде. Менә без авылда калдык та, авылда яшәдек. Авылда шул бит инде менә художество җитәкчесе булып кирдем дидем бит инде. Анда да озак эшли алмадым, кыскартылу аркасында. Мин аннан чыктым. Һәм дә инде мине менә балалар бакчасына мөдир итеп куйдылар да, аннан инде мин бөтенләй оныттым бу җыр моңнарны, бу кызык сөйләүләрне бөтенләй дә оныттым. Чөнки анда бик тә җитди булырга кирәк. Резида ханым, сез 28 ел буе тормыш яшәгез белән бик бәхетле генә гомер итәсез дип ишеттек, әйеме? Идегез каршы түгелме иҗат белән шөгыльләнү? Юк, ул наоборот поддерживает меня. Первую песню, когда я записывала, она была на русском языке. Это моя первая песня была посвящена она ему именно. И он сказал мне: ты же 16 лет этого хотела. Наконец-то твоя мечта сбывается. Делай это. Вот поэтому, да. Ничек үзегезне формада тотасыз? Әлбәттә бит инде җырлар өчен һәр вакытта да шөгыльләнергә кирәк. Бармы үзегезгә генә хас булган серләр? Шул әлеге дә баягы Себердә вакытыда бит инде вакытыга чыккач смена беткәнче диярлек мин җырлап йөрим анда. Рәхәтләнеп акырып җырлап йөрим. Безнең анда тавышлы эш, берсе-берсен ишетмәй рәхәтләнеп җырлап йөрим. Коллегалар кыен карамыйлармы соң татарча җырлаганга? Булгалый кушылып та җырлаган шулаймы? Менә бит. Әле аны коллегалары клип яздыр, Артур, шушындай тавыш белән син нишләп монда Себердә йөрисең дип өндиләр әле. Әйттеләр алай дип тә. Резида, сезнең ничек? Вообще вокалом начала только заниматься 2 ел назад, 2 года назад. Да, и на данный момент тренируюсь, учусь, так скажем. Вот. Резида, кем сезнең төп хөкемдарларыгыз? Мәсәлән, җырлар сайлаган вакытта, анда яздырган вакытта төрле җырларны кемнәргә беренче тыңлатасыз? Самый первый момент это кызыма. Мин итәм инде, кызым тыңлай. Була инде советлар, ниләр биргәндә композитор минем Рустем Гатауллин, ул аның белән итәм инде. Больше советуюсь, так скажем. Әйтеп китерергә кирәк, менә бу Рустем Гатауллин фамилиясын беренче генә ишетү түгел. Аңлавымча, сезне дә иҗади дуслык аның белән берләштерә, ул сезне дә шулай илһамландыра. Әйе, Рустем белән без 1 елда булмагандыр әле аның белән танышуыбызга. Ләкин без аның белән танышканнан соң ул менә безне ничектер алга этәрә дип әйтиме, ул безне көч биреп, канатландырып тора ул безне менә. Без бит әле моңынча дуэтлар да яздырганыбыз юк иде, аерым җырлар да яздырганыбыз юк иде. Менә Рустем белән танышканнан соң шушылар барысы да башланып китте безнең.
Менә Ризданы безнең инде кызы алып кергән әйем шушы музыка өлкәсенә. Сезнең балаларыгыз музыка белән шөгыльләнәсе килә дип берәр көндә кайтып әйтсәләр, сез ничек кабул итәрсез? Минем малайның музыкага дәрте юк. Олы кызыбыз инде үзе бәләк чактан ук гитарада, синтезаторда уйнап өйрәнде, үзеннән үзе өйрәнеп инде. Сөйләп китсәләр балаларыгыз турында гомумән. Улы кыздан башлыйк әле. Улы кызыбыз инде безнең ул хәзер монда мәдәният институтында укый, 2нче курста, вокал буенча түгел инде кызганыч. Мәктәптә укыган чагында бәләки класслардан ук аның класс җитәкчесе Назлия Мирсаитовна аны инде бөтен җыр конкурсларында йөртеп, синең әтиң дә, әниң дә җырлыйлар иде, әйдә дип әйдәләп йөртте. Ул менә авыл мәктәбендә 9нчы класска хәтлек укыды. Шуңынчы ул җырлап, конкурсларда катнашып, ул бик матур безнең шигырьләр сөйли. Конкурсларда катнашып, үзен гел күрсәтә килде ул. Һәм инде шушы менә 5нче класслар шамасында микән ул әти, әни минем синтезаторда уйнарга өйрәнәсем килә диде. Синтезаторда үзе утырып өйрәнде, гитарада үзе утырып өйрәнде. Менә ул уйный безнең. Ул шул кадәр матур җырлый, ләкин әлеге вакытта инде менә бик җырга суынды дип әйтимме, ул юл белән китми. Бәләки кызыбыз инде безнең ул музыка мәктәбендә укый. Ул безнең бөтен җирдә җырлый ул. Ул кухняда да җырлый. Ваннада да җырлый, ул гел җырлый. Ул безнең башкорт фольклоры бүлегендә укый. Башкортча җырлый, әмма дә ләкин ул башкортча бер сүзен дә аңламый. Калганнар менә улы кыз да татар безнең, бәләй малай да татар, саф татарча сөйләшәләр алар. Ә менә инде төпчек кызыбыз әле шәһәргә, без шәһәргә күчеп килдек. Шәһәрдә яшәгәнгән микән белмим, ул татарчаны бик аңлап бетми. Шәһәр тәэсире сизелә. Бәлким дә ул инде менә башкорт телендә җырлый, ләкин ул аның мәгънәсен аңламый. Балаларыгыз алга таба шушыны җитди профессия итеп сайласалар, ничек карар идегез, Артур әфәнде? Әлбәттә, уңай карар идем ул якка. Демәк, стабиль, җитди эш кирәк дип тормыйсыз инде әниләрегез сезгә әйткән кебек. Безнең бит малай җырга тартылмый, безнең кызлар җырга тартыла. Малай кешегә стабиль эш кирәк. Кыз кешегә җырлап яшәсәләр, бик тә яхшы булыр иде. Ризда сезнең бит шулай ук хәзер буыннан буынга шундый күчкән музыкага мәхәббәт килеп чыга. Минем әтием җырлайдыр, тоже конкурслардан итәдер, фотографияларда иде күп теге баян белән баян кырында уйнап, нитеп җырлап басып торганы. Кызым бу якка баргачтын инде мин риза да и бик сөенәм. Гафу итегез, Артур әфәнде, әйдәгез, күз алдыгызга китерегез. Без монда сезнең икәүдән икәү генә, Гөлназ ханым юк, каядыр өйдә, кухняда ашарга пешереп йөри. Сорау мондай, бергә гомердә итәсез, бергә хезмәттәшлектә итәсез, бергә җырлыйсыз да. Менә гел бергә булуның плюслары һәм минуслары бармы сезнең өчен? Минуслары бардыр дип әйтә алмыйм. Чөнки мин булай да бер аем эштә үтә. Ял вакытында гаилә белән бергәрәк булырга тырышам. Бик яхшы. Менә шушы сүзне ишетәсе килгән Евгения. Тулы күңелем, йөрәгем ясты яшы, язгы гөлдәй күңелләрнең килә җылы коясы. Язгы гөлем ясты яшым, күңелемнең ташкын мәле, яратам сине сөям дип мин кат-кабатлы әле. Язгы гөлем ясты яшым, күңелемнең ташкын мәле, яратам сине сөям дип мин кат-кабатлы әле. Мәхәббәт кайнар кошак, бәхет тулы күңелем, сөйләре ташып торган син бит минем язгылым. Язгы гөлем ясты яшым, күңелемнең ташкын мәле, яратам сине сөям дип мин кат-кабатлы әле. Язгы гөлем ясты яшым, күңелемнең ташкын мәле, яратам сине сөям дип мин кат-кабатлы әле.
икән шашкан чагым, туялмыйм сине кышып. Миңлегәле зәңгәр күкне паргаткычларда яшып. Язгы гөлем, яз кояшым, күңлемнең ташкын мәле. Яратам сине сөям дип мең кат кабатла әле. Язгы гөлем, яз кояшым, күңлемнең ташкын мәле. Яратам сине сөям дип мең кат кабатла әле. Язгы гөлем, яз кояшым, күңлемнең ташкын мәле. Яратам сине сөям дип мең кат кабатла әле. Язгы гөлем, яз кояшым, күңлемнең ташкын мәле. Яратам сине сөям дип мең кат кабатла әле. Яратам сине сөям дип мең кат кабатла әле. Эфирда қонақ бит шоу, студияда Ринат Галескер. Һәм Венера Аитова. Һәм бүгінгі мұңлы сандуғашларыбыз. Алқышлар белән. Үзем башлыйм. Рәхимет. Зарина Никитина, Саба Орша калалар. Һәм әлбәттә Башкортстаннан килгән кунагыбыз булда булса Лиана Зәйнетдин. Рәхмәт бик зур безнең Хуш килдегез, кызлар. матур студиябызны тагын да үзегезнең шат елмаюыгыз белән ямьләндергәнегез өчен. Ничек кәйфләрегез, кызлар? Яхшы. Шәп, бик шәп. Иң беренче сорауны мөгаен, мин уйлыйм, Зәринәгә бирергә кирәктер. Бер кемгә дә ошатмыйсыңмы, Ринат? Мин Зәринәне? берничә Дуслар, вариантым бар, игътибар белән ләкин карагыз әле сездә. Менә хәзер камера якынрак итеп күрсәтсен әле. гадәттә бит кызлар үзләрен башкалар белән чагыштырганны бик инә бетермиләр. Менә бу бик яхшы сорау. Гомумән, Зәринә, еш чагыштыралармы эстрадабызның танылган бер йолдызы белән сине? Һәм синең моңа карашың? Мен кішкенеден үк ошаталар Гүзәл Уразова, даже укытучым Венера хатымына бірінші күрүгә шулай әйтте. Бик ошагансың Гүзәл Уразова. Туганы түгелме син дип сорадымы? Юк, шулай әйтте дә, менә мин шок катып калдым. Шулай. Әлеге чагыштыруга үзең ничек карыйсың? Менә чыннан да кайбер хатын-кызлар бик чагыштырганны яратмыйлар. Гүзәл Уразованы мин бик яратам. Җырчы шикелле, кешендә шикелле. Шул. Демәк, әлеге чагыштыру сиңа киресенчә рәхәт кенә, шулай бит? Әйе. Әйтегез, кызлар, үзегез турында бераздан мәгълүмат биреп китегез әле. Кыскача гына бер 5-6 җөмлә белән генә кыскача мәгълүмат. Башкортстан Республикасы Түбәнге Зайыт авылыннан мин, Шоран районы, кичке генә шундый гади генә бер авылдан, гади генә мәктәп битергән һәм гади генә шундый бер кыз инде мин. Лиана Зәйнетдинова. Тулы минем фамилиямны өчен Зәйнетдинга кыскарттым. Зәйнуллина дип йөртә башладылар. Төрле Зәйнагуловалар да китте. Сорыйлар әле бүген генә менә күпме концертларда катнашып йөрим, бүген кабат. Лиана, фамилияңны дөрес язып җибәр әле, язып җибәр диде. Зарина, үзегез турында кыскача мәгълүмат бирсәгез, кайларда укыйсыз? Без инде беләбез, күп төрле фестивальләр лауреатыдасыз әйеме. Шуңа карамастан, әйдәгез әле, үзегез турында үзегез нәрсә әйтер идегез? Кем син дигән сорауга? Мин тумышым белән Саба районы, Шәмәрдән авылыннан Орша күченеп килгәндә 10 яшь иде, шуннан бирле Оршада яшим. Оршаның 2нче мәктәбен, аннары Орша педагогик куллиятын тамамладым. Оршаны бик яратам. Хәзерге вакытта Казан мәдәният институтында укыйм. Балалар бакчасында музыка җитәкчесе булып эшлим. Субханалла. Кызлар, Ницше кайбер кешеләр үз алларына чамасыз зур максатлар куйганлыктан булган сәләтләре дә кимрәк күренә дигән. Сез үз алдыгызга бүген нинди максатлар куясыз? Үз теләгемә ирешү. Үз яраткан эшем белән, үземнең теләгән эшем белән хәзерге заманда бөтен юллар ачык. Һәм кулланмый калу мөмкин түгел. Алтын хәрефләрне язырга була, Ринат, шулай бит. Мөмкинлекләр бүген чиксез, кулланмый калу мөмкин түгел, ди дуслар. Зарина, максатчан кызмы син? Юк, гади дип әйтмәсәм. Миңа калса, син үзеңне бәяләп бетермисең, әйеме? Шул хәтле конкурсларда катнашу максатчан булмыйча мөмкин дә түгел. Максатларны куям, шуңа ирешәм, тырышам. Лиана, медицина куллиятын тамамлап, акушерлык һөнәрен сайлаган кыз
музыкаль тарафка менә ни өчен борылырга булдың? Мин әйтер идем киресенчә. Мин музыкаль тарафтан борылдым. Ничек Медицина син анда клиент. була баттысың акушерлык ягына һәм анда озак эшләргә туры килдеме? Озак түгел. Гомумән әйткәндә генә безнең роддомда акушер һөнәре ул бик шундый русча әйткәндә престиж һөнәр. Ул бөтен районнарда да шулай. Һәм миңа төп акушер һөнәре буенча трудовой книжкага теркәлмәде. Мин стерилизацион отделениеда эшләдем, гинекология отделениесында да эшләдем. Төрле отделениеларда эшләү ул минем өчен зур тәҗрибә булды. Лианда, ни өчен син менә музыка турында хыялланган кызчык акушерлыкка керергә булдың? Әниемнәр миңа бала чактан ук син врач булырсың, безне лечить итәрсең дип русча. Без Безне бүген тәрбияләрсең тәрбияләрсең дип. дип шулай бит. Ул яхшы һөнәр дип безнең арада табиблар, медиклар булмады дип мине алар шулай программировать иттеләр. Озак Әмма син еллар. озак калмадың әлеге өлкәдә. 10-нчы сыйныфны бетергәндә мин авыз ачырга булдым. Әнием мин әйтә, минем артист буласым килә, мин үземне сәхнәдә күрәм. Төрле рольләрдә, төрле шушындай спектакльләрдә, драма, мандани итәм. Үземнең хыялымны сөйли башладым да мин. Актерлык хыялын дип әйтергә кирәк. Әле бу җырчы турында сүз бармы, Юк, дуслар? юк, актерлык, чыннан да актерлык. Һәм авызымны шулай ача гына башлаган идем. Без бит инде килештек. Син бит инде безнең медицина буенча барасың диделәр. Һәм аннарысы инде классик сценарий буенча җырчы һәм артист ул һөнәр түгел диделәр. Ә менә мине иң кызыксындырганы, менә шушы актерлык хыялы ул әле дә бер халәтендәме, я булмаса инде хәзер хыяллар алышындымы? Хыяллар алышында. Чөнки актерлык һөнәре ул минемчә авыррак җырга караганда. Чөнки аңа кирәк төпле белем. Җырманга мин гашыйк кешемен. Шуның өчен хәзер инде мин өйрәнгән бала чактан ук шигырьләр язып, җырлар килеп, миңа ул якын һәм миңа ул ачыграк бер тема. Укан вакытта без бит инде бик яхшы беләбез, әйме фестивальләр, конкурслар, ул бит инде теге нервларны какшатады бит әсе килә. Иҗат кешесе буларак, без бит инде барысында күңелгә якын калу итәбез. Ничек менә шушы нерв системасын тотырлык хәлдә сакларга? Хәзер инде әлеге сорауга җавапны сез үзегез укытучы буларак та әйтәсез, бит инде конкурсларга балаларны үзегез әзерлисез. Үзегезгә әйләнеп кайтып карагач балачагызга. Балалар белән күбрәк эшләгәч инде үзең дә психолог буласың инде, аларны да әзерлисең. Һәр сайын аларга килгәч, балаларга мен әйтәм, син булдырасың, синнән булып чыга. Аларны шулай мотивировать итсәң, алар все уже әзер сәхнәгә чыгарга. Нервлар дип әйтәсез, конкурслар, алар барыбер кирәк. Минем уйламыйча, беренчедән тәҗрибә аласың, икенчедән камилләшәсең, өченчедән җиңүдән ләззәт аласың. Җиңелүләрдән минем көчем генә арта. Шулай. Ничек үзеңә нинди сүзләр әйтәсең әлеге мизгелдә? Менә хәзер тамашачылар экраннарга якынрак килделәр хәтта. Андый хәл булса да, булганнарым бар инде кичкенә вакытта. Мин үземә ярар, тагын да син булдырасың. Үземне тоже мотивировать итәм шулай. Тагын да конкурсларда беренче урыннар дип лауреат булып кайтырмын әле Алла бирсә дип әйтәм. Шулай. Лиана, мәктәптә укыганда ул газетага шигырьләр бастыра башлагач, беренче хейтка юлыгып, аннары язмый башладым дигәнсең. Шул вакытлардан бирле менә хәзерге сүз белән әйтсәк, хейтка карашың үзгәрдеме? Бүген хейтны ничек кабул итәсең? Ул вакытта да хейтка мин бик тыныч килдем. Бары тик шул гына күңелсезләндерде. Мин үземнең яшьтәшләрем арасында уйлаган идем. Бер уйда, бер фикердә һәм минем шигырьләрне шатырлар дип, алар инде минең көләргә көлә башлаша, Гайрәт, Тукай дип, Пушкин дип төрле шәкелделәр инде. Мин инде ачуланмадым да, үпкәләмәдем дә, чөнки мин әзер идем. Мин шигырьләрне җибәргәндә мин әзер идем. Барыбер да үзем дә мин шундый үткер телле, мин үзем дә кешене төрттерми калмыйм. Мин аны карап тордым да, мин нәрсә дип тырышам инде, мин газеткә чыгарып, ул бит инде шигырь өстендә, хаталар өстендә эшләүдә озак вакыт ала.
Ул шигырьне былай гына яздың да бетте түгел. Ул язасың, наброскалар ясыйсың, әмма берничә көн шушы шигырьләрне бер рәткә тезеп бетерергә кирәк. Ул олы бер эш. Шуңа мин инде русча әйткәндә черновой вариантта бөтен шигырьләремдә кирәк икән эшләп бетәм үзем өчен. Лиана, чабыш атлары кебек үз вакытын көткән 100дән артык җырым бар дисең. Бүген жюриганы ачып карадым. Күптән түгел мин үземнең шигырьләремне, җырларымны аралый башладым. Чөнки аларның кайберләре черновой вариантта кабатлана. Һәм инде начаракларын алып ташлап, мин түгел санын әйтәлем. Бүгенге көндә хәтта күрсәтәлем телефоннан 177 җыр бар. Субханалла, субханалла. Мин нашарракларын үземә калдырып, нашарракларын башка җырчыларга биреп барам. Начарлары юк, үземә һаман сыйлап бетерә алмыйм. Нашарлары юк, белдеңме? Тирән мәгънәле һәм иштәлекле шигырьләрне яратам. Тыңларга да яратам җырларны, һәм укырга да яратам. Ул кайбер кешеләргә авыр үзләштерелә. Әмма дә ләкин безнең чын саф татар телендә сөйләшүче халык, мин уйлаганча, алар сусаган шушындый мәгънәле, тирән мәгънәле һәм иштәлекле җырлар һәм шигырьләргә. Менә бит Зарина Струсикия сезнең тамашачы кем? Менә барбыр инде җырлаган вакытта сез үзегез сорау бирәсездер, кем өчен җырлыйм мин? Минем аудитория нинди? Менә шушы сорауларга үзегез үк җавап бирә аласызмы? Минем тамашачылар төрле яшьтәге диапазондагы кешеләр. Мин кичкенә чакта, кичкенәдән үк инде халык җырларын җырларга яратам. Бу җырлардан инде өлкәндәге кешеләр тыңлыйлар, яраталар. Хәзерге вакытта инде яшьләр күбрәк мәхәббәт турында тыңларга яраталар. Җырларымны дип 2 җыр бар. 3 җыр инде, берсе дуэт белән инде. Беренчесе йөрәгемнең ашкышы, икенчесе мәхәббәт хакына, өченчесе адашкан гашыклар. Шулай. Yollardan alalım gözümünü, uyumu da başımı da ben sıra. Lige son utalıdı yazmışlar, lige son güngelde sağır var. Sağışım daralımı şiirlerine, Bəğərinin özüne şırnağan, hikəbə sınavlar aldında, adaşdıq dingizlər yarında. Bu daldı yazmışlar.
язмышlar. Кызлар, әлеге сорауны икегезгә дә бирәсем килә. Менә замана шартларына туры килгән. Шул ук вакытта кешеләрнең күңеленә үтеп керде. Менә бу күңел юшкыннарын юырдай җырларны иҗат итер өчен ул нинди булырга тиеш? Менә әлеге җырда нәрсә булырга тиеш сезнең фикерегезчә? Минем уйлавымча, җырда менә җырны язасың бит инде, көйне, анда бүтән хисләр, бүтән уйлар шуңа менә күчерәсең. Шулай ук сүзләр дә инде хисләр белән, уйлар белән ничектер бергә. Тәңгәл булырга тиеш, тәңгәл килергә тиеш. Инде килешәм. Кабатланып үтәсем килә, мәгънә һәм шушы мәгънә ул тулысынча бөтен хисләрне аңлаталачак. Менә без бүгенге көндә матур булып, җырлап, биеп, гөрләп яшибез икән. Без остазларыбызга да рәхмәтле бит әле. Остазлар турында да бер ике сүз әйтик әле, мөмкин булса. Әлбәттә, мәктәптә, сәнгать мәктәбендә укыганда, мин рәхмәтле беренчедән Кашапова Мазитовна, Гүлнар Бариевнага, шигъри рәхмәтле. Әлбәттә, хәзерге вакытта Мәдәният институтында укыганда Венера ханым белән үтә безнең вокал дәресләре һәм Бабаева Гөлмира Билаловна. Алар икесе дә мине музыка серләренә өйрәтәләр. Бик яхшы. Лиана? Лиана, Мин инде гади генә мәктәптә укыган кыз бала. Мине беренче сыйныфта тотып ала беренче тәүге укытучым Зөлфия апа Кашифовна. Әйтеп үтмәй мөмкин түгел. Без беренче җырыбызны җырладык әниләр көненә. Ул мине инде аерып, музыка дәресеннән аерып алып, тавышың көчле, тавышың яңгырый, әйдә җырлыйбыз диде. Мин инде әйдә дидем, шуннан китте. Аннары Сәлкән Рәксиновларда Рәмзил абый Хәбиб Расулович ул музыка дәресендә, ул башы безнең бит инде авыл укытучылар да универсаль халык. Һәм алар ул ОБЖдан да керә иде, музыка дәресеннән дә керә иде. Һәм дәрестән соң калып, әйдә Лиана шушы җырны өйрәнәбез дә, без синең белән бәйгегә барабыз. Озын көйләр җырладык, гел. Беренче урын яулаган җырым Тәүге уракчы кыз. Әлеге көнгә тиклем мин аның сүзләрен онытмыйм, төнне Уятсалар да җырлап бирә аласың, шулаймы? Әйе. Һәм аннарысы әйтми мөмкин түгел, гаиләдәге булган музыкаль яктан әнием турында. Минем әнием 25 яшендә җырлый башлый һәм авылда концертларда катнаша бүгенге көндә дә. Ул мине шушы музыкаль якка ачты, юлны әниемә зур рәхмәт. Ул миңа бер вакытта да кайда йөрисең, тукта инде бу җөрүңнән дип бүгенге көндә дә әйтмәй, чөнки балаларымны аңа калдырырга туры килә еш кына. Җырчы кеше булгач, концертларда чыгыш ясамый мөмкин түгел. Кызлар, хәзер яңгырашак җырларыгыз да аларга рәхмәт йөзеннән яңгырасын әле. Һәр кышык үз оясыннан Оша иркен балага Миндә нәк шул кышыктай Турым мәктәп бусагасыныда Турым соңгы кыңгыр авамада Соңгы кыңгыр ошыңлаулары Күңелемнең елаулары Кулымдагы сиреннәргә Тома күз яшьләрем тамчы-тамчы
Рәхмәт сезгә, яратып үстердегез. Укытучым бер үпкәләмә, яхшылыкта безнең уябыз. Яхшы кеше әле булырбыз. Соңгы кыңгырау чыңлаулары, күңелемнең елаулары, кулымдагы ак сиреннәргә тама күз яшьләрем тамчы-тамчы. Соңгы кыңгырау чыңлаулары, күңелемнең елаулары, кулымдагы ак сиреннәргә тама күз яшьләрем тамчы-тамчы. Хәтердә һаман укытучым, синең алда төкилеп басканым. Күз алдымда булыр һәр чак минем әниемнең яшь чаклары, әниемнең яшь чаклары. Соңгы кыңгырау чыңлаулары, күз алдымда бала чагым. Тагы бер кайтырмын сиңа, көтеп кал мәктәп елларын. Соңгы кыңгырау чыңлаулары, күз алдымда бала чагым. Тагы бер кайтырмын сиңа, көтеп кал мәктәп елларын. Тагы бер кайтырмын сиңа, көтеп кал мәктәп елларын. Эфирдә кунак бит шоу тапшырубызның уен өлешенә килеп җиттек, коллега. Кунакларыбызны уенның шарты белән таныштырып китәсем килә. Бездә бүген кунакта «Угадай мелодию» тапшыруының татарча чыгарылышы атала ул «Җырны отып ал» дип. Без инде хәзерге мизгелдә Венера белән сезгә тәкъдим итәбез берничә җырга подсказка. Сез подсказка буенча әлеге җырларны белә алмасагыз, әлбәттә Радик әфәнде шушы җырның берничә нотасын гына безгә уйнап күрсәтәчәк тә, шул моментта сез инде әлеге җырны җырлап бирергә Бергәләп тиеш җырлап булачаксыз. Бик җиңел Бик генә. җайлы, хәтта бик җайлы. Сез, мин уйлыйм, нотасыз да бәлки белә алырлар. Шулай да башта соравын биреп карыйк. Әйдәгез. Сез әзерме? Без әзер киттек. Беренче җырга подсказка мондыйрак. Һәрбер кеше дип әйтик, кардиолог кабинетына кергәч, башкара алырлык җыр бу. Уйлап карагыз әле. Кардиолог да. Картаямыни әле соң йөрәк. Юк, Лиана, картаямыни соң әле йөрәк җырына мин подсказканы мәңге картаю белмәс картлар турында җыр дип бирер иде. Миңа калса, Илназ Бах әлеге ноталарны ишетсә, үзенең җырын Аңла йөрәгемне. әйдәгез әле куплетыңны җырлап куябыз хәзер, яраңы барабыз безгә. Аңла йөрәгемне, аңла йөрәгемне, үтенәм ялварам, каршы килмә инде, кагылы йөземнәре, кайнар яшьләремә, синсез мәгънәдә юк, җирә яшәвемә. Әфәрин! Әфәрин! Рәхмәт бик зур. Икенче җырга күчәбез. Икенче җыр миңа калса иң бу җиңел сорау булып чыга. Татар халкында иң популяр бөҗәк хакында җыр. Күбәлектер инде ул. Морис әфәнде, әлбәттә, күбәләк. Әйдәгез әле бер генә Нотасыз, ноталар да кирәк булмады хәтта, Морис Бер әфәнде. куплетыңны башкарып китәбез, киттек. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләр микән. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләр микән. Ул да мине сагынган
Әфәрин, Bizning әфәрин. maestroga da bir alkışlar бүләк итик. Радик әфәндегә әфәрин. Üçüncü jыр бик җиңел генә жыр шулай ук. Безгә катышы бик зур. 2024 елның гыйнвар айы турында жыр. Карлар ява, Юк, Тангана? мин башка жырды күз алдына тотканым. буран турындадыр инде ниде булса. Әйе. Лиана? Шыршы без сине сагынып көттек. Машалла. Ел буе. Машалла, юк. Радик әфәнде бәлки бераз гына бер ике нота. Буран дулый, буран уйный, буран дулый. Буран улый ул жыр шулай ук туры килә, ләкин без Гомән булар әлеге барысы да туры килә дип без әлеге әйтергә жырны кирәк. өйрәнеп бетә алмас сәбәпле башка жырны күз алдында тотабыз. Бер ике нотасын уйлап куя әле безнең вариантның маэстро. Әфәрин. Дөрес, әйдәгез бер генә күңел җырлап куябыз. Рәхмәт. Бик шәп. Хәтерлисезме, менә элек шундый шампунь бар иде. Кемнәр хәтерли икән? Татар сүзе белән язылган татар шампуне. Татар исеме белән, яшел белән язылган, менә мондый озын, шундый. Менә Аккаенмы? шушы шампуньга мәдхия жыры. Нинди жыр? Аккаен. Аккаен әлбәттә. Радик әфәнде, Айфараның Аккаены. Аккаен, син яшә, карама син безгә. Йөрәгем сал синең, бирешмә син көзгә. Маэстро, рәхмәт бик зур. Әфәрин. Калган җырлап алайса җырлый башлыйм Венера. Һәм инде соңгы җыр. Соңгы җыр. Әйдәгез әлбәттә әйтәбез. Менә шушы студияга бүген килеп керүгә үк башка беренче булып килгән җыр. Башка түгел борынга дип әйтер идем мин беренче чиратта. Нинди җыр? Сириннәр. Сириннәр әлбәттә. Кайсы сириннәр турында? Фирзар Мортазин башкаруындагы Сириннәр турында җыр миңа калса иң язгы җырларның берсе. Хәтерлисезме сүзләрен? Маэстро? Әфәрин! Искиткеч булды бу. Супер, рәхмәт бик зур. Рәхмәт сезгә, мөхтәрәм кунакларыбыз. Алга таба да шушындый күрешеп, җырлашып, баян белән утырырга мөмкинлекләребез ешрак булсын. Барлык хыялларыгыз тормышка ашсын. Башлангычларыгыз дәвамлы булсын дигән теләктә бүген сезнең белән саубуллашабыз. Алга таба шушындый җылы очрашулар булып торсын. Ә сезнең белән киләсе атнада шушы ук вакытта, шушы урында очрашырбыз. Сау булыгыз. Исән-имин булыгыз.